Рәхмәт, үрмәкүш кеше. Яхшы, бу шәп иде. Эй, гафу итегез, соңардым. Хэппи, яхшы күренәсең. Рәхмәт синдә. Рәхмәт. Яңа күлмәк? Әйе, каян белдең? Ни бу? Сәфәргә җыенасыңмы? Әйе, Ауропага китәм. Бу мәктәп сәяхәте. Паспорт аласызмы? Питер Паркер паспорт артыннан килде зинһар. Кечкенә теш пастасымы? Киемеңне әзерләп куй. Дуслар белән сәяхәткә китәргә телим. Ауропага дус күрше үрмәкүш кеше кирәкми. Син сылу күренәсең. Сиңа бу гына мөһимме? Юк, алай уйламадым. Мин шаяртам. Син дә сылу күренәсең. МJ белән буласым килә. Мин дә аңа ошыйм дип уйлыйм. Бу миңа беренче мәхәббәтемне искә төшерде. Әле генә аның белән телефоннан сөйләштем. Сине очратуыма бик шатмын. Үрмәкүш кеше. Сез Ник Фьюри. Кейін дә йөреп килик әле. Ул тәртиптә булачакмы? Ул телен йотмасын өчен бәлки аны борырга кирәктер. Минемчә, Ник Фьюри безнең җәйге ялларны урлады. Шәп. Синең сәләтең бар, Паркер. Әмма без эшләргә тиеш. Син керешәсеңме, юкмы? Син монда ялгыз. Дусларың бәләдә. Нишлисең? Аны булдыра алмассың. Кем бу егет? Ул тимер кеше һәм тор бергә кушылган кебек. Ул үрмәкүш кешедән начаррак. Син һәм үрмәкүш кеше арасында нәрсә? Ул күршеләрен күзәтә. Аның кызык киеме бар. Аны чынлап хөрмәт итәм. Ни хәлләрдә, Паркер?